نعبد وإياك نستعين. Ел сайын театр әхілләре Кәрим Тинчурин жерләнгән Архангел зиратына җыела. Бик шәхснең рухына дуга укып, рәхмәт сүзләрен җиткерәләр. Кәрим Тинчурин ул чыннан да безнең театрыбызның башлангычы дип әйтсәк тә була, татар театрының башлангычы дип әйтергә кирәк. Ул безнең күңелләребездә һәм безнең тормышыбызда көн саен ачылып тора. Кәрим Тинчуринның язмышы фаҗигале тәмамланган. 1937 елда аны кулга алалар. Ул халык дошманы булып санала. Тинчурин 1938 елның 14 ноябрендә башка сәяси зулым корбаннары белән Спас манарасы янында атып үтерелә. 1955 елда аның исеме тулысынча аклана. Кәрим Тинчурин гомерен татар театр сәнгатен һәм драматургиясен үстерүгә багышлаган. 1910 елда Габдулла Кариев җитәкчелегендәге Сәйяр труппасына артист булып эшкә урнаша. Шул вакыттан алып труппаның репертуарын баетуга көч куя, пьесалар яза. Хәләл кәсеп, шымлы адым, беренче чәчәкләр, назлы кияү әсәрләре белән драматург булып таныла. Музыкальный драманың нәрсә икәнен аңлаткан кеше, сәхнәдә күрсәткән кеше. Аның дәрәҗәсендә бүгенге вакытта Сәйдәшев белән Кәрим Тинчурин дәрәҗәсендә язган әсәр юк. Кәрим Тинчурин Сәлих Сәйдәшев белән театр дөньясына яңалык алып килә. Бергәләп музыкаль әсәрләр иҗат итәләр. Зәңгәршәл, Сүнмәс йолдызлар, Казан сөлгесе, ил драмасына тиңнәр юк. Әлеге әсәрләрнең кыйммәте шунда, алар үз вакытында бик кыйммәтле роль уйнау белән бергә киләчәккә дә атап язылганнар. Һәм бүгенге көндә дә байтак әсәрләребез тарихтан төшеп калса, Кәрим ага Тинчуринның әлеге дистәләгән әсәре, Аллага шөкер, театрларыбызда уңыш белән бара. Кәрим Тинчурин һәм Галиәскәр Камал театрында авторның бик күп әсәрләре әле дә репертуардан төшми. Зәңгәршәл Камал театрының йөзек кашына әйләнде. Моннан 5 ел элек Татарстан урамындагы әлеге паркка Кәрим Тинчурин исеме бирелә. Узган елның апрелендә бюсты ачыла һәм ел сайын театр артистлары бөек шәхеснең туган көнендә бирегә җыела. Ел эчендә инде сәрвәр булып ничә тапкыр акылдан шашып ничә тапкыр терелгәнмендер, үлгәнмендер, инде хәзер бихисап аны санап та бетерерлек түгел. Ләкин мин менә Тинчурин Шекспирлар белән бер дәрәҗәгә куяр идем. Бүген Тинчурин театрының 89-нчы сезоны ачылды. Тамашачыга Италия драматургы Карло Гоцци әсәренә Тинчурин ирекле тәрҗемә ясаган Хан кызы турандык премьерасы тәкъдим ителә. Чулпан Касыймова, Рамзил Гарипов, Яңа гасыр каналы.